Хәерле кич, Интер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гөлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Түләүләр икеләтә арттырыла. Түбән Кама предприятиеләрдә үз хезмәткәрләре һәлак булган һәм зыян күргән гаиләләргә матди ярдәм күрсәтү турында карар кабул итте. Кайбер биналарга ремонт кирәк. Радмир Биләев шәһәрнең мәдәният учреждениеләре торышы белән танышты. Сәламәтлегегезне тикшерә аласыз. Аллаһның рәхмәте белән без ошбу диспансеризация чараларны дәвам итәбез. Иртәгә Үзәк мәчет ишек алдында күчмә бригада эшләячәк. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар, җилнең көчәюе көтелә. Татарстанда атна ахырына көннәр сизелерлек суытачак. Пилотсыз очкычлар һөҗүме нәтиҗәсендә һәлак булганнарның һәм зыян күргәннәрнең гаиләләренә бирелә торган матди ярдәм икеләтә арттырылачак. Бу хакта шәһәр мэры Радмир Биләев хәбәр итте. Түбән Кама предприятиеләре дә үз хезмәткәрләре һәлак булган яки зыян күргән гаиләләргә матди ярдәм күрсәтү турында карар кабул итте. Һәлак булганнарның гаиләләренә 2 миллион сум, сәламәтлегенә авыр яки уртача зыян килгәннәргә 600 мең сум, җиңелчә зыян күргәннәргә 300 мең сум күләмендә түләүләр каралган. Һәлак булган кызның әнисе эшләгән предприятие гаиләгә 2 миллион сум бүлеп бирәчәк. Муниципалитет исә гаиләгә 1 миллион сум ярдәм күрсәтәчәк. Түбән Каманың барлык мәгариф учреждениеләре яңа уку елын каршы алырга әзер. Махсус комиссия шәһәр һәм райондагы 70-тән артык уку йортын тикшерде. Мәктәпләрдән тыш исемлектә көллиятләр һәм өстәмә белем бирү оешмалары да бар. Белгечләр биналарның торышын, территорияләрнең төзеклеген, янгын куркынычсызлыгы таләпләренең үтәлешен һәм кирәкле документларны карады. Яшеренү урыннарының әзерлегенә дә аерым игътибар бирелде. Бүген комиссия әгъзалары 11-нче мәктәптә булды. Тулырак алдагы минутларда. Готовность кабинета, готовность детей ждете. 11-нче мәктәп балаларны каршы алырга әзер. Уку бүлмәләре, остаханәләр, спорт залы барысы да тәртиптә. Бина узган ел тулысынча яңартылган, заманча җиһазлар урнаштырылган. Биредә 700 укучы белем ала. Коллективта 50 педагог эшли. Бүген алар махсус комиссия алдында имтихан тота. Бу ел безнең 4 көн дәвамында комиссия эшләде. Авыл мәктәпләрен карадык, шәһәр мәктәпләрен, шулай ук һөнәри белем бирү оешмаларын карап чыктык. 70-тән артык белем бирү оешмасын карап чыктык. Комиссия составына мәгариф идарәсе, күзәтчелек органнары һәм дәүләт автоинспекторлары керә. Һәркем үз юнәлеше буенча бәя бирә. Белгечләр сыйныфлардагы чисталыкка гына түгел, куркынычсызлык таләпләренең үтәлешенә дә игътибар итә. Балаларның иминлеге беренче урында. Ел дәвамында балалар белән инструктаж алып барыла һәр вакытта. Һәм менә бу ел һәрбер мәктәп, һәрбер белем бирү оешмасы балаларны сакларга әзер. Балаларга, хезмәткәрләргә саклану урыннары күрсәтелә. Аларга тәртипләре, кагыйдәләре белән алар шулай ук танышалар һәм үтиләр, бөтен кагыйдәләрне үтәргә тырышалар. Бүген махсус комиссия үз эшен тәмамлый. Нәтиҗәләр дә билгеле. Түбән Каманың барлык мәгариф учреждениеләре дә яңа уку елына әзер. Иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән уку йортлары традицион август киңәшмәсендә билгеләп үтеләчәк. Ул бу айның 20-ләрендә узачак. Альбин Вәлиева, Анжелика Степанова, Владиханшин, Интер яңалыклары. Түбән Кама мэры Радмир Биләев шәһәрдәге берничә мәдәният учреждениесендә булып, аларның торышы, ремонт ихтыяҗы һәм иҗат коллективлары өчен тудырылган шартлар белән танышты. Альфа клубында төрле түгәрәкләр эшләп килә, бик күп чаралар үткәрәләр. Аларга 6 яшьтән алып 80 яшькә кадәрге шәһәрдә эш йөри. Бина 1976 елда төзелгән, 93 елда ул шәһәр карамагына тапшырылган. Бүген мәдәният учагы ремонтка мохтаҗ. Радмир Биләев шулай илһам ансамблендә булды. Коллектив шәһәрдә уздырыла торган төрле мәдәни чараларда актив катнаша. Очрашу барышында Түбән Кама мэры иҗат коллективлары өчен уңайлы шартлар булдыру һәм мәдәният учреждениеләрен үстерү мөһимлеген ассызыклады.
Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Камаларны диспансеризация үтәргә чакыралар. Иртәгә Үзәк мәчет ишек алдында күчмә бригада эшләячәк. Профилактик тикшерү бушлай үткәрелә. Моның өчен үзегез белән паспорт һәм мәҗбүри медицина иминияте полисын алып килү җитә. Тикшерү этаплап үткәрелә. Иң элек анкета тутырыла, аннары бирелгән юлламалар буенча кирәкле белгечләргә күренергә кирәк. Табиблар әйтүенчә, диспансеризацияның төп максаты авыруларны шул исәптән яман шеш һәм хроник җирләрне башлангыч стадияда ачыклау һәм вакытында дәвалау мөмкинлеген тәэмин итү. Исегезгә төшерәм, күчмә медицина бригадасы Үзәк мәчет ишек алдында һәр 2 атна сайын эшли. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле Түбән Камаллар, хөрмәтле шәһәрдәшләребез. Аллаһның рәхмәте белән без ушбу диспансеризация чараларны дәвам итәбез һәм безнең мәчет ишек алдында ушбу чаралар узачак. Сәламәтлек ул әманәт һәм безнең сәламәтлегебез өчен борчыла торган табиблар Аллаһның рәхмәте белән киләләр монда һәм шәхсән һәрберебезгә игътибар бирәчәкләр. Җомга көнне сәгать 8-гә без сезне көтеп калабыз. Ашамыйча киләсез, үзегез белән паспорт аласыз. Бүтән чаралардан соң сезне тәмле мәтрүшкәле чәй көтә. Рәхим итегез. Татарстанда атна ахырына көннәр сизелерлек суытачак. Гидрометеорология үзәге мәгълүматларына караганда, төнлә һава температурасы +8-10, көндез исә +15-20 градуска кадәр җылыначак. Көннәрнең суытуы салкын атмосфера фронты үтү белән бәйле. Алдагы 2-3 көндә дә болытлы һава торышы, урыны белән кыска вакытлы яңгырлар, җилнең көчәюе көтелә. Әгәр сезгә яңалык ошаса яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.